Эфирда Татарстанның көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез бүгенге программада. Махсус хезмәтләр барлык күрсәткечләргә дә сулыкны тикшерде. Шәһәр күле су коену сезонына әзер. Погонлы тәрбиячеләр һөнәри бәйрәмнәрен билгеләде. Балык булмаганнар эшләре буенча бүлекчә оешуга 88 ел тулды. Хокук саклау органнарында хезмәт куючы мөгаллимнең эш көне ничек уза? Путин чорының 70 төсмере, мөһим проблемалар һәм илнең төп вакыйгалары, рәссамнарны нәрсә илһамландырган, гадәти һәм каршылыклы 25 эшне үз иченә алган күргәзмә кайчанга кадәр эшли. Әлмәттә су коену сезоны башланды. Шәһәрдә бары тик шәһәр күлендә генә су коенырга рөхсәт ителә. Хәзер ул бердән-бер җиһазландырылган һәм су коену өчен яраклы урын санала. Су коену сезоны алдыннан Шевченко урамындагы сулыкны махсус хезмәтләр тикшергән. Роспотребнадзор хезмәткәрләре барлык күрсәткечләргә дә су үрнәкләре алган. Су сыйфатын атна саен тикшерәчәкләр. 1 июньнән холера вибрионнары булуга да анализ үткәрелә башлаган. Май аенда Әлмәт районында кеше үлеменә китергән 2 бәхетсезлек очрагы теркәлгән. Алар исерткеч эчемлек кулланган булган һәм су коену өчен җиһазландырылмаган сулыкларга кергән. Коткаручылар Әлмәтләрнең җәйге каникуллар вакытында балаларына да игътибарлы булуларын сорый. 4 айлык суд тикшерүеннән соң Әлмәтнең баш архитекторы эше буенча карар чыгарылды. Аңа җинаять кодексының законлы эшмәкәрлек эшчәнлегенә комачаулау һәм ришвәт алу маддәләре буенча гаепләү белдерелде. Соңгысы 3 эпизодта гаепләнүчегә 12 елга ирегеннән мәхрүм ителү янады. Утырышның соңгы этабында безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Материал, который приведен в отношении лиц, которые дали взятку, они которые отменены, и в отношении всех лиц были возложены уголовные. Сүз эш материалларында архитекторның коррупцион гамәлләреннән зыян күргән дип саналган кешеләр турында бара. Прокурорның сүзләре нигездә гаепләүләрне санап чыгуга кагылды. Яклау ягы исә аның гаепсез булуын, җинаятьченең ышанычсыз сүз йөртүчеләргә генә таянуын әйтте. Почему же тогда со стороны обвинения, что со стороны органов следствия, что со стороны прокуратуры не приняты меры к привлечению к уголовной ответственности лиц, которые дали взятку? Почему мы не видим тогда на скамье подсудимых? Суд гаепләнүчегә дә соңгы сүз белән чыгыш ясау мөмкинлеге бирде. Архитектор үзенең гадел, ачык булуы, ярдәм сораучыларны кире какмавы, ялган вәгъдәләр бирмәве һәм шәһәрне яхшырту өчен эшләве турында әйтте. Ниһаять суд карар чыгарды. Возвратить прокурора города Арбетевска для устранения препятствий его рассмотрения судом. Нәтиҗәдә эшне яңадан тикшерү өчен җибәрделәр. Архитекторга карата читкә чыгып китмәү чарасы күрелде. Ел башыннан Әлмәтнең балык булмаганнар эшләре буенча инспекторлары 100дән артык хокук бузучы яшүсмерне һәм 160ка якын ата-ананы кабул иткән. Өлкәннәр үзләре законны үтәми һәм балаларына күз колак булмый икән, аларны тәрбияләү белән дәүләт шөгыльләнә. Бу атнада погонлы тәрбиячеләр һөнәри бәйрәмнәрен бүлекчә оешуга 88 ел тулуны билгеләп үтте. Безнең иҗат төркеме инспекторларның берсе белән бер көн үткәрде. Среди молодежи у нас в основном это кража, мошенничество. Күптән түгел Роза Харитонова тәрбиясенә алынган балаларның сафлары арткан. Курьерлык җинаять эшенең популярлык алучы төрләренең берсе. Ел башыннан Әлмәт хокук саклау органнары 6 яшүсмерне тоткарлаган. Җиңел акчалар еш кына полиция бүлегенә, аннары судка алып килә. Шул ук вакытта хокук саклау органнары билгеләп үткәнчә, яшьләр көч куллану җинаятендә сирәгрәк чагыла. Хәзер Роза Харитонова карамагында 14 балык булмаган бала исәпләнә. По статистике, работы, наоборот, бывает больше. Хәтта һөнәри бәйрәмдә дә ПДН инспекторлары ял итми. Көннең беренче яртысында документлар белән эшлиләр, төшке аштан соң яшүсмерләрне тикшерәләр. Көннең калган өлеше кабат эш бүлмәсендә уза. Тебе срок сегодня или вчера был? Когда был? Роза Харитонова яңа белгеч полициядә 3 көнә ел хезмәт итә. Елына берничә һөнәри бәйрәм билгеләп үтәм дип шаярта. Хокук сакчылары көненнән тыш укытучылар һәм физкультурачылар көне. Беренче белеме буенча Роза укытучы, озак вакыт Зәйдә балалар яшүсмерләр спорт мәктәбендә тәрбия эше буенча директор урынбасары булып эшләгән. Хокук саклау органнарына балачак хыялы буенча килгән. Әлмәт полиция бүлегендә хезмәт куючы балык булмаганнар эшләре буенча 13 инспектор 31 майда һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Я хочу своих дорогих коллег поздравить с праздником. Хочу прежде всего пожелать им крепкого здоровья, терпения, чтобы у них в семье был уют и спокойствие. Баулы районының 10-нчы сыйныф укучылары өчен 3 көндәк уку җыеннары узды. Хәрби хезмәт нигезләре мәктәп программасына керә һәм җыеннар егетләр өчен белем бирү процессының бер өлеше санала. Быел җыеннарда шәһәр һәм Покров Урыстамак мәктәпләреннән 28 кеше катнашты.
Яшьләр Мортаза авылыннан ерак түгел урман янында урнаштым. Табигатьтә көн иртәнге 7-дә башланып кичке 10-га кадәр дәвам иттем. Җыеннарда балалар теория һәм практиканы үз иченә алган шөгыльләрдә катнаштым. Стратегическая связь – это секретная связь. Они доставляют к вашему сведению все приказы, все законы, которые подписывает президент Российской Федерации. На дверях у них спецсвязь написана. Очень интересные парни и очень опасные в быту. Укучылар Россия Федерациясы һәм Татарстан Республикасы дәүләт әлемнәрен саклап, эшкә һәм каравыл хезмәте дә үтте. Һәр мәктәптән укучылар белән ОБЖ укытучысы килдем. Кырдагы көн күреш һәм көн тәртибе белән танышу тиешле дәрәҗәдә уздым. Җыенда катнашучылар бер үзләре яки берничә кеше палаткаларда яшәде. Иминлекне тәэмин итү өчен җыеннар буенча өлкән укытучылар яшүсмерләрнең вакытлыча яшәү территориясендә тәүлек әйләнәсе кизү торды. Җыен нәтиҗәләре буенча дисциплиналарда иң яхшы нәтиҗәләр күрсәткән укучыларны истәлекле грамоталар белән билгеләп үттеләр. Якын арада Әлмәттә 2 яңа скульптура барлыкка киләчәк. Беренчесе радиоляриялар дип аталганы югары нефть мәктәбе кампусы территориясендә урнаштым. Хәзер шәһәрдә 40-тан артык арт-объект исәпләнәм. Алтын алмалар турында әкиятләр паблик арт программасы ахырына якынлашам. Аның 5 еллык тарихында нефтчеләр, эксперт, урбанистлар һәм рәссамнар шәһәр мөхитенең мәдәни эштәлеге турында кайгыртты. В первую очередь мы думаем о подготовке как раз-таки концептуальной и идеологической. Радиоляриялар скульптура төркеменең концепциясы башка арт-объектның дәвамы булып тора. Нефтнең килеп чыгышы теориясе 2-нче котельный диварында беренчеләрдән булып барлыкка килде. Урам сәнгатының һәр әсәре шәһәргә үзенчәлекле ямь бирә. Скульптураны атна башында урнаштыра башладылар. Мәскәү рәссамы Сергей Соболев остаханасыннан радиоляриялар яңа урынга күченде. Нефть югары мәктәбе кампусы территориясе үзе тулы хокуклы иҗтимагый киңлек санала. Очень уютная, да. Дмитрий Тажиев Әлмәт нефть институтының 2-нче курс студенты. Ул Башкортстаннан, аның сүзләре буенча күрше республикада төзекләндерүгә караш бераз башка. Территорияларны төзекләндерәләр, нигездә агачлар утырталар. Скульптуралар исә игътибарны күбрәк җәлеп итә. Хәзер арт-объектлар саны 4 дистәдән артып китте. Мураллар һәм скульптураларны кайгырту темасы берләштерде. 5 ел дәвамында шәһәр тирәлегенең мәдәни эштәлеген байыту турында стрит-арт тикшерү институты һәм Татнефть компаниясе кайгыртты. Илебез рәссамнары 21-нче гасырның каршылыклы битләрен сурәтләгән Әлмәт картиналар галереясында Путин чорының 70 төсмере бәйгесендә җиңүчеләрнең эшләреннән торган күргәзмә ачылды. Синең Россия ни хакында дип аталган күргәзмәдә 25 эш тәкъдим ителгән. Аларны безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. А здесь не журавли, и даже не самолеты, и даже не ракеты в космос, а летят снаряды. Рәссам Андрей Максютин Вагнер линиясы картинасы турында сөйләм. Беренче карашка әлеге картинада бартык уңыш җыю күренеше генә сурәтләнгән кебек. Күктәге ракеталарда кыр чиген саклаучы танкка каршы торучы пирамидаларда күзгә чалынмый. Автор дөньясына чуму һәм каршылыклы чалымнар күргәзмәнең төп үзенчәлеге. Картиналар гадәти түгел һәм эштәлеге буенча катлаулы. Марат Кисаевның Цхинвал 7-нче симфония эше 2008 елга Грузия Осетия конфликтына багышланган. Алгы планда танылган дирижер Валерий Гергиев Шостаковичның 7-нче симфониясы партитурасы янында сурәтләнгән. Әлеге билге тирән мәгънәгә ия, чөнки композиция блокадалы Ленинградта язылган һәм башкарылган Совет халкының рухын күтәргән. Күргәзмәнең башка экспонатлары да символларга һәм мәгънәләргә бай. Рәссамнар үз эшләрендә мөһим проблемаларны күтәргән. 98 елдан соң илебезнең ничек үзгәрүен күрсәткән, шулай ук соңгы 25 елдагы төп вакыйгаларны чагылдырырга тырышкан. Барлык иҗат эшләрендә Санкт-Петербургта узган Путин чорының 70 төсмере бәйгесендә җиңгән. Әлмәттә күргәзмә 30 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Җәйге каникулларның куркынычсыз үтүе мөһим. Зәй янгын сүндерү части белгечләре укучыларны экскурсияга чакырып, янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен искә төшерде. Куда идете, знаете, для чего? Да, пожарную часть. Икенче сыйныф укучысы Данил Захаров сыйныфы белән 41-нче янгын частина экскурсияга килгән. Мәктәптә балалар янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен өйрәнә билгеле. Әмма экскурсиядә Данил тагы да күп мәгълүмат белгән. Янгын сүндерү бүлеге белгечләре аларга җиһазларның ни өчен кирәклеген, янгынны ничек сүндерүләрен сөйли һәм техниканың ничек эшләвен күрсәтә. Настоящий металл? Балаларга уку полигоны буенча экскурсияда оештырылды. Өйрәнү манарасында практик дәрес тә күрсәтелде. Һәм традицион рәвештә экскурсия утны күбек белән сүндерүне күрсәтү белән тамамланды. 2, 3.
Экскурсия чараларына 41-нче янгын частында ел сайын каникуллар алдыннан үткәрәләр. Бу юлы экскурсияга 2-3 мәктәпләрнең кече сыйныф укучылары килде. Моннан тыш экскурсиялар барышында балаларга янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре искә төшерелә. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.